Дуслар, сіз бүлек алырга яратасызмы? Мин үзем бүлекне бирергә дә яратам, алырга да яратам. Менә бүлек биргәндә кешенең рәхмәтле йөзен күргәч, инде менә йөрәккә май булып ята. Һәм бүлек алганда да шуның хәле рәхәт булып китә. Менә бүгенге чарадан мин бүләкләр алып кайттым. Барлык катнашучыларга, кунакларга менә шундый зур пакет бирделәр. Татарстан мөселманнарының дини нәзарәте, алар инде шуны хәтле ничек дип әйтик, бүлеккә саран түгел. Нәрсә бүләк иттеләр, күрсәтәм. Менә бисмиллаһир-рахманир-рахим. Сезгә Коръән китабы бүләк иткәннәре бармы? Менә мин инде менә бәхетем шуннан булгач, бүләктән булгач, миңа гел Коръән китабы бүләк итәләр. Аллаһ Тәгалә тарафыннан бер билгедер инде ул. Фәгыйлә, аңга кил. Коръән укырга өйрәнә башла дигән сүздер инде ул. Минем мәчеткә йөргәнем дә бар. Университетта укганда да гарәп теле өйрәнеп маташтык. Менә ул бит теге гел кабатламасаң онтыла. Аллаһ Тәгалә насыйп итсен инде. Менә шундый матур китап. Әле менә шушы китапның тышлыклары да менә шикарный. Менә бәпи тигәле. Һәм тагын бер бүләк. Нәрсә дип уйлыйсыз, языгыз? Менә бу нәрсә? Языгыз әле. Әлбәттә инде намазлык. Тәмле исләре килеп тора. Җаным, менә кешеләргә менә яхшылык эшлим дип, тапшыру эшлим дип барасың, һәм менә әйтәләр бит, яхшылык үзеңә яхшылык булып кайта дип. Менә шулай бер дә уйламаганда бүләкләргә күмеп кайтарсыннар әле. Ничек инде шатланмыйсың? Менә Фәгыйлә ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Намазга басырга кирәк ди. Барыгызга да ди, тыңлаучыларыңа да ди. Менә бу бит инде бер билге шулай бит. Менә уйлап торам әле. Без бит инде туган көннәргә, 8 мартларга, 23 февральләргә дусларыбызга, туганнарыбызга бүләк бирәбез, әйме? Бүләк биргәндә алабыз. Конфет, шоколад, рафаэлле, әйме? Тагын әллә нәрсә. Ә бер уйласаң, менә Коръән белән намазлык бүләк итсәң, һәр вакыт кирәкле әйбер. Тагын бер бүләгем бар әле. Менә шушындый коробка килеп чыкты. Әйдәгез ачабыз, нәрсә икән? Ачтым инде мин. Һәм аннан дуслар килеп чыкты. Менә шундый ак төстәге матур касә, кружка. Язганнар. Зур әҗерләр файда кылудан. Бик мәгънәле сүзләр. Минем әбием намаз укыганнан соң теләк теләдер. Аллаһ Тәгаләм Фирдәүс җәннәтләренә кергә насыйп иткән хәерле эш гамәлләр кылырга насыйп ит дип. Дуслар, бу бит инде бик зур сүзләр. Әйдәгез, Аллаһ Тәгалә дә безгә насыйп итсен. Изге файдалы эшләр эшләп, гамәлләр кылып, үлгәннән соң да Фирдәүс җәннәтләрендә очрашырга.